Рахимовны бит Шаймиевны яқлаган кебек яқламадылар заманында. Менә бер вакытта Шаймиев Рахимовка авыр мында хәлләр, мәйданда ачлык тотучылар тегедә булды. Эх, миндә дә шундыйлар булса иде, ди Рахимов әйтә. Менә без декларация кабул иттек бит, ул безнең декларация уникаль. Башкалар декларация кабул иттеләр, шул ук башкортлар башканы. Ләкин без кабул иткәчтендә декларацияны ул вакыттагы КПССның идеология секретаре Диатуллин иде. Һәм миңа Шаймиев Уфага барып, башкортларны да шундый декларация кабул итәргә күндерергә җибәрде. Без бардык, яхшылап сөйләштек, аңлаштык, алар ризалаштылар. Ләкин үзләренең югары советлары аркылы үткәрә алмадылар шуны. Шуның өчен аларның декларациясында суверенитет в составе Российской Федерации дип язылган. Бездә бу юк. Менә шуннан кайткачтын Шаймиев: эх, остались мы без союзников, диде. А мин аңа Митим Шарипович: как без союзников? Они ведь ничего не потеряли. Как не потеряли? Это очень просто. Они признали добровольцев своего вхождения в состав России. Отпраздновали юбилей, награды получили метем. А мы нет метем. Мы никогда добровольно в состав России не входили. И если бы была принята декларация с указанием, что мы в составе Российской Федерации, и там ваша подпись, ул югары совет председателя деп әйтерләр иде. Вот. Через 438 лет наконец нашелся татарин, который подписал документ о добровольном вхождении в состав России. Вы, Митим Шарипович, счастливые рубашки, мы там родились. Он до декларации какой-то наш он не. Ана шунсы да бар бит. Ул тарих бит, ул һәр вакыт үзен искәртеп тора. Алардан дәрес файдаланып белергә кирәк. Менә шушы нинди без сөйләшүләр вакытында Мәскәүдә Шахрай дигән берәү бар иде. Ул кадәр актив кеше түгел, ләкин ул вакытта ул Ельцинның киңәшчеләренең берсе иде. Һәм делегация члены иде Россиянең. Безгә сорый: вы что, шушы кадәр таләпләр куелган, шушында декларация. Вы что, выходите из России, что ли? Мин аңарга менә шушы нәрсәне сөйләдем, менә Шаймиев белән булган шушы эпизодны. Мәйтәм, какой татарин, мәйтәм, может подписать такой документ? Вот вы, мәйтәм, сидите. Ул вакытта аргументларны тыңлыйлар иде. Әгәр дә синең аргументларың өстен икән, аны танырга мәҗбүрләр иде. Хәзерге кебек түгел. Һәм шушы ук Шахрай безнең исемнән кебек булай дип: значит, мы из России не выходим, но в нее и не входим. Поэтому вот, Сергей Михайлович, правильно. Это наша позиция. А нашим делегация, Россия делегация һаман үзгәрә килде, ә безнең сөйләшүләр берничә ел дәвам итте бит. Менә мин әйткән Кремльдә очрашу вакытында инде Бурбулисның урынбасары, моңа кадәр делегация члены булмаган Тишков, Валерий Тишков, ул менә бүгенге көн академик, антропология, этнография институтының директоры иде. Ул вакыт ул милли эшләр буенча министр иде. Шушы рәвештә делегациягә кертелгән һәм шушы сорауны бирә. Бурбулис бит инде җавапны белән инде икәнлеген. Тишков: выходите из России? Чөнки ул теге вакыт делегация члены түгел иде, белми моны. Мин Бурбулиска карадым да: Геннадий Эдуардович, мне отвечать на этот вопрос? Карады да Шахрайга: давайте Татарстану больше таких глупых вопросов задавать не будем. Шулай бит. Менә шулай бит ул. Менә сәясәт шундый бит ул. Әгәр дә ул сөйләшүләр рәвешендә, аңлашу рәвешендә барса, ул Россиягә дә файдалы. Әйтәм бит, ана шул нәтиҗәгә килде бит ул.
За год переговоров с Татарстаном мы очень сильно изменились. Блин.